Эфирден алқылар вақытта студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Әлмәт районы оператив эш итерге әзірме? Шәһәр хакимияты яшіріні урыннарын текшіруіне дәвам ете. Этот подвал предназначен только для того, чтобы в момент угрозы укрыться там на час, на два максимум. Хәлләрнең тігі яки bu якка үзгәрүенә әзір булып тору мөһим. Гадәттән Шәһәрләр министрлыгы хезмәткәрләре киңәшләрен бирде. Взять необходимые документы, лекарства, аптечку, телефоны, воду и пройти в ближайшее укрытие, подвальное помещение. Ирекле халык дружинасының рейдлары, этләрне йөртү тәртибе һәм акыллы домофон. Әлмәттә гражданнар җыеннары старт алды. Огромные деньги вложили, сделали. Пожалуйста, пусть туда идут. Бүген Әлмәт районында беренчел мәгълүматлар буенча 64 яшьлек Hyundai автомобиле йөртүчесе узып китү максаты белән каршы як полосага чыккан. Һәм башта шул юнәлештә хәрәкәт итүче Lada автомобиле белән, аннары каршы як юнәлештә хәрәкәт итүче Geely автомобиле белән берлешкән. Нәтиҗәдә Hyundai автомобиле йөртүчесе урында ук вафат була. Булган хәлнең шартлары ачыклана. Шәһәр хакимияте күп фатирлы йортларның подвалларында урнашкан яшеренү урыннарны тикшерүне дәвам итә. Бүген Әлмәт буенча шундый 116 ышыклану урыны оештырылган. Аларның берсендә район башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре булды. Тулырак Алсу Әхмәтҗанов материалында. Күп фатирлы йортларның подвал бүлмәләрендә урнашкан сыйыну урыннарының нормаль торышы көн кадагындагы торган мәсьәләләрнең берсе. Һавадан һөҗүм ихтималы булганда яшеренү урыннары коры, шуның өстенә анда җылылык һәм яктылык булырга, су булудан да сакланган булырга тиеш, ди белгечләр. Любой подвал. Теләсән инди подвал, теләсән инди бинаның беренче каты өйгә керү урынында сыйыну урыны булырга мөмкин. Социаль челтәрләрдә әлмәтлеләр һәр подвалны су баскан, яктылык юк, табуреткалар, ризыклар юк дип язалар. Булар барысы да без монда тәүлек буе утырырга җыенганда гына кирәк. Ә подваллар куркыныч янаган вакытта 1-2 сәгатькә кулланып тору өчен генә билгеләнгән. Это в том случае нужно, да, если мы собираемся здесь сутками сидеть. А этот подвал предназначен только для того, чтобы в момент угрозы укрыться там на час, на два максимум. Еш кына подвалларны су басу сәбәбе шул күп фатирлы йортларда яшәүчеләр үзләре. Идарәче компаниялар һәм водоканал хезмәткәрләре канализация линияләрен тыгылу проблемасы белән көрәшүне дәвам итә. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков әйтүенчә, узган ел канализация коллекторыннан 100 тонна чүп чыгарылган. Бу беренче чиратта шәхси гигиена әйберләре, чүпрәк, балалар уенчыклары, мамык таякчыклар һәм пластик шешәләр. Ә иң көтелмәгән табышлар исемлегендә сөлге, одеял, реклама баннеры, хәтта дуңгыз үләксәсе дә бар. Канализация системасының чүп түгеллеген һәркем аңларга тиеш. Практика күрсәткәнчә, подвалларны су басуның сәбәбе идарәче компанияның эшләмәве генә түгел, еш кына яшәүчеләрнең гомуми йорт мөлкәтеннән дөрес кулланмавы. Я хочу сказать то, что должна быть ответственность и жителей. Бу йортларда яшәүчеләрнең дә җаваплылыгы булырга тиеш дип әйтәсе килә. Идарәче компаниялар өйдән канализация чыгу юлларында нәрсә булганын даими контрольдә тота алмый. Ләкин анда яшәүчеләр анда ни генә ыргытмыйлар. Җаваплылык булмаса, без су баскан подваллардан китә алмаячакбыз. Менә шуны җиткерәсем килә. Мин идарәче оешмаларның җаваплылыгын бетермим. Алар да оператив эшләргә тиешләр. Вот я хотел это довести до жителей. Я не снимаю ответственность от управляющей компании. Да, они должны оперативно реагировать. Айнур Исхаков өстәп шуны әйтте. Подвал бүлмәләре ачкычларының дубликатлары йортның бер фатирында яшәүчедә булырга тиеш. Бу һава һөҗүме булган очракта сыйыну урыннарының барлык ишекләрен тиз арада ача алу өчен эшләнә. Материал әзерләгән вакытта безгә Советская урамы 153 йорт адресы буенча яшәүчеләрдән хәбәр килде. 6 подъездлы күп фатирлы йортта яшәүчеләр әйтүенчә, 14 гыйнварда пилотсыз һөҗүм вакытында алар үй подвалында урнашкан сыйыну урынына керә алмаганнар. Люди вчера мне звонят, вот пошли эти БПЛА летать,
Очкышлар турында хәбәр таралды. Тревога игълан иттеләр. Ә без кая барырга белмәдек. Миңа шалтыраталар, мин аларга идарәче оешмага шалтыратырга куштым. Миндә подвал ачкычының беркайчан да булганы юк. Мин ничә тапкыр сорадым, бирүче булмады. И нет от подвалов. Нет технических этажей, то есть от чердаков, их тоже нет. Хотя я сколько раз просила, сколько раз говорила, что в доме у кого-то, ну пусть не у старшего, но у кого-то должны быть ключи обязательно. Әлеге сорау белән идарәче оешмага мөрәҗәгать иткәч, анда эшләүче хезмәткәрләр бу сорауны хәл итәргә вәгъдә бирделәр. Ә подвалның торышына килгәндә, монда җылы, коры, уты да бар. Әмма кайбер почмагында зур гына чокырлар, кайбер урыннарында өелеп куйган ком. Бу суйны урынына санаулы кешеләр генә җыела ала дигән сүз. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Гадәттән тыш хәл була калса, беренче чиратта нәрсә эшләргә һәм балаларны мәгариф учреждениеләреннән барып алу дөресме? Бу сорауларга җавап һәм башка киңәшләрне Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бирде. Гадәттән тыш хәл чыкканда, шәһәр халкы аның турында иң беренче чиратта сирена аша беләчәк. Сирена туктаганнан соң алга таба адымнарны аңлатучы мәгълүмат яңгыраячак. Сигналны ишеткәч, телевизор, радио һәм башка мәгълүмат чараларын кабызып килеп чыккан вазгыять турында хәбәрне тыңларга кирәк. Алга таба тапшырылган хәбәр нигезендә эш итегез ди белгечләр. При получении информации. Әгәр мәгълүматта яшеренү урынына барырга кирәк диелә икән, барлык электр приборларын, газ, суны сүндерергә, кирәкле документлар, сезнең өчен мөһим дарулар яки аптечка, телефон, су алырга һәм якындагы яшеренү урынына, подвалга барырга кирәк. Взять необходимые документы, лекарства, аптечку, телефоны, воду и пройти в ближайшее укрытие, подвальное помещение. Шуның өчен алдан ук беренче чиратта кирәкле әйберләрне тиз арада алырлык итеп урнаштырырга кирәк. Алар алдан ук билгеле бер сумкага әзерләнгән булса, тагы да яхшырак. Мөмкин булганча мәгълүматны туганнарга, дусларга һәм күршеләргә дә җиткерергә кирәк. Гадәттән тыш хәлләр вакытында күп кеше эштә булырга мөмкин. Хезмәткәрләр һәм җитәкчеләрнең гамәлләр алгоритмы һәр оешма һәм предприятиедә алдан ук әзер булырга тиеш. Яшеренү урынында су, аптечка, фонарь, шәм булу мөһим. Шулай ук электростанция һәм саклану чаралары булса яхшы була. Гадәттән тыш хәлләргә мәгариф учреждениеләрдә әзер булырга тиеш. Забирать детей в это время. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта балаларны мәктәпләрдән һәм бакчалардан алу катгый тыела. Балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә яшеренү бурычын әлеге учреждениеләр җитәкчеләре үз өстенә ала. В детских садах и школах берут на себя руководители данных учреждений. Белгечләр әйтүенчә, иң мөһим кагыйдә нинди генә ситуациягә эләксәгез дә паникага бирелмәскә кирәк. 2024 елның гыйнварыннан октябрына кадәр Татарстанда уртача айлык номиналь хезмәт хакы 72,9 сум тәшкил иткән. Бу алдагы елның шул ук айлары күрсәткечләреннән 21%-ка артык дип хәбәр итә Татарстан Республикасының социаль-икътисади хәле докладына сылтама белән Татар информ агентлыгы. Шул ук айларда республикада номиналь хезмәт хаклары үсеше 11,9% тәшкил иткәне билгеле. Шулай ук аналитиклар 2024 елның аерым октябрь ае өчен мәгълүматларны өйрәнгән. Уртача айлык номиналь хезмәт хакы суммасы үткән ел белән чагыштырганда 23%-ка, реаль 13,6%-ка күбрәк булып чыккан. Ирекле халык дружинасының профилактика рейдлары, этләрне йорт яны территориясендә йөртү тәртибен бозу һәм акыллы домофон. Бу һәм башка темалар турында гражданнар җыйны вакытында фикер алыштылар. Әлеге елдагы традицион очрашуларга беренче территориаль иҗтимагый үзидарә советы старт бирде. Җыен барышында узган елга йомгак ясады һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Очрашуда җирле халык район җитәкчелеге һәм шәһәр хезмәтләре вәкилләре белән үзләрен борчыган темалар һәм аларны чишү юллары турында фикер алышты. Добрый вечер, уважаемые приглашенные и жители микрорайона. Сегодня на нашей встрече мы подведем итоги работы ТОС за 2024 год.
Birinci territorial ijtimoiy o'zidara Sovetı territoriyasında 27 ko'p fatirli tiraq yurt, 15 maktab, 3 bolalar bog'chasi, raketa yosh o'smirlar klubi, savdo ham xizmat ko'rsatuv өлкәсендәге 36 предприятие o'rnashgan. Ko'p fatirli yurtlarni tuzuklantiru uchun Olsu idarəçi kompaniyasi javob beradi. Bu territoriyada 5350 kishi yashaydi. Territorial ijtimoiy sovet ishi turli yo'nalishlar bo'yicha olib boriladi. Jamoat tartibini saqlov, kvartal ishindagi territoriyalarni tuzuklantiru, ekologik ham xalq bilan sotsial ish. На достаточно высоком уровне ведется работа по Спортны һәм физик-культурны үстерү буенча шактый югары дәрәҗәдә эш алып барыла. Татнефть һәм система сервис компанияләре финанс ярдәм күрсәтә. Балалар һәм яшь үсмерләр спортка тартыла һәм спорт секцияләрендә теләп шөгыльләнә. Әлбәттә, булар барысы да уңай нәтиҗәләр бирә. Мисал өчен, безнең тренер Илдар Фасхетдинов җитәкчелегендәге ракета хоккей командасы төрле ярышларда берничә тапкыр призер булды. Наша хоккейная команда «Ракета» под руководством тренера Фасхудинова Ильдара Галимзяновича неоднократно призер различных соревнований. Гражданнар җыенында шулай ук шәһәрнең башка идарә һәм хезмәт вәкилләре дә доклад белән чыгыш ясады. Полиция участок уполномоченные Динар Маликов микрорайондагы оператив хәлләр турында сөйләде. Мошенниклыкның яңа төрләре турында кисәтте һәм кадрлар җитмәүгә бәйле кыенлыклары хакында сөйләде. Әлмәт башкарма комитеты эшләр идарәчесе Илнур Фасхетдинов узган ел Әлмәттә гамәлгә ашырылган төп инфраструктура проектлары турында сөйләде. Ул билгеләп үткәнчә, безнең район республиканың сәнәгать җитештерүнең 3тән 1 өлешен тәэмин итә һәм Татарстан муниципаль берәмлекләренең социаль-икътисади үсеше рейтингында 5-леккә керә. В прошлом году введено 125 тысяч. Узган ел 125 мең квадрат метр торак файдалануга тапшырылган. Социаль инфраструктура объектларын төзү һәм капиталь ремонтлау буенча планлаштырылган эшләр тулысынча үтәлгән. Районның юл челтәрен модернизацияләүгә төрле дәрәҗәдәге бюджеттан 1 миллиард сумга якын акча тотыла. 2024 елда шәһәрдә һәм районда барлыгы 62 километрдан артык автомобиль юлы төзелә һәм ремонтлана. Всего в отчетном году в городе и районе построено и отремонтировано более 62 километров автомобильных дорог. Район буенча күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактика эше бүлеге тикшерүчесе билгеләп үткәнчә, 2024 елда Әлмәт районы территориясендә 272 янгын теркәлгән. Нәтиҗәдә 3 кеше һәлак булган. 2023 ел күрсәткечләре аянычрак була. Ул вакытта 424 янгын очрагы теркәлә, 4 кеше һәлак була. Янгын извещателе янгында гомерне коткарга сәләтле иң яхшы чара ди Егор Терешин. Аның ярдәмендә районда соңгы 8 елда 298 кеше гомере саклап калына. Основными причинами возникновения пожаров явились неисправные... Узган елда янгын чыгуның төп сәбәпләре булып, электр җиһазларының төзек булмавы, электр шелтәренең артык йөкләнүе, мичләрнең һәм төтен чыгару юлларының эксплуатациясын бозу, ут белән саксыз эш итү тора. Янгын вакытында 4-5 тапкыр сулыш ясау да аянычлы нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Шуңа күрә извещатель гомерне һәм милекне янгыннан коткарырга сәләтле иң кулай чара. Достаточно, чтобы уже никогда не проснуться. Поэтому пожарный извещатель – это наиболее доступное средство, способны спасти жизнь и имущество от пожара. Традиция буенча халык актуаль проблемалар белән уртаклашты. Алар ирекле халык дружинасының профилактик рейдларын үстерү турында, балалар мәйданчыкларында яшь әти-әниләрнең үзләрен амораль тотышы һәм этләрне йөртү тәртибен бозуга ничек йогынты ясарга икәне турында сорадылар. Ничего не имею против любителей животных, но вот они гуляют. По закону они обязаны убирать продукты их жизнедеятельности. Они, естественно, может, 1-2, может, так и делают. Потому что потом дети на этих же площадках, на этих же песочницах с этими какашками потом играют. Ну, во-первых, общественность должна реагировать. Беренче чиратта җәмгыятьтән дә реакция булырга тиеш. Әгәр сезнең йорт каршында яки балалар уйный торган яшел зонада сезнең күршегез эт белән йөри икән, аңа кисәтү ясагыз. Закон буенча аның анда этләрне йөртергә хакы юк. Шәһәрдә этләрне йөртү өчен гаять зур акчалар кертелгән 3 урын бар. Шунда барсыннар. Выгул собак, огромные деньги вложили, сделали. Пожалуйста, пусть туда идут. Микрорайонда видео күзәтү системасы мәсьәләсе дә кискен тора. Халык аның ни өчен эшләмәвен һәм барлык йортларда да акыллы домофон урнаштырып буламы икәне белән кызыксынды. Җыенда яңгыраган сораулар эшкә кабул ителде. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә шәһәр халкы искечә яңа елны каршы алды. Биредә алар өчен яңа елда яңа җыр дип исемләнгән зур концерт оештырганнар. Анда Түбән Кама, Баулы, Лениногорск хәвәскәрләре дә катнашты.
Концертны баулы артистлары һәм хәвескәрләре ачып җибәрде. Бу бөгелмәлеләр өчен яңа ел бүләге. Артистлар чыгыш ясау өчен яңа җырларда өйрәнгән. Biz инде Баулы шәһәреннән килгәч, үзебезнең Баулының иң оста җырчыларын һәм баянчысын алып килдек. Яңа җыр булырмы юкмы, менә мин шәхсән үзем яңа җырлар гына башкарам. Калганнарыбыз инде элеккерәк җырларын да башкарырлар. Яңа җыр ул мөгаен бөгелмә тамашачысы өчен ул башкаручылар үзләре дә яңа булырлар, җырлары да яңа булыр дип уйлап калабыз инде. Яңа елда яңа җыр концерты традицион аны татар мәдәният үзәгендә ел саен иске яңа ел уңаеннан оештыралар. Быел концерт куярга дип Түбән Кама, Баулы, Карабаш, Ознакайдан артистлар килгән. Искечә яңа елны да без ничектер өйрәнеп биттек инде каршы алырга. Бу инде менә искечә яңа елны матур итеп каршы алуның бер матур мисалы. Чыгыш ясаучылар арасында Түбән Кама районының Каенлы мәдәният йорты хезмәткәре Разия Якупова да бар. Разия ханым Рәшит Вахапов фестиваленең халык җәүһәрләре конкурсында гран-при яулаган кеше. Ерак араны якын итеп бөгелмәгә килүе дә аңлашыла. Артист халкы сәхнәсез яши алмый дип сөйли ул. Бөтеннесен алганда 30 ел стажым бар мәдәният өлкәсендә эшләвемә. Җырлыйм гел олы сәхнәләрдә 10 яшемнән. Иң беренче сәхнәгә алып менгән җырым минем җидегән чишмә булды. Шуның белән башлап җибәргән идем. Халык җырлары бик яратам, инде озын көйләр яратам. Тамашачы рәхәтләнеп 2 сәгать дәвамында концерт карады, яраткан җырларын тыңлады. Алар арасында чит шәһәрдән килүчеләр дә бар. Мәсәлән, Минзилә ханым тамаша карыйм дип Зәй районыннан ук килгән. Татар мәдәният үзәгендә килгәләп торабыз концертларга. Ниләрдән дә карыйбыз инде. Интернетлардан да карыйбыз. Бик матур, бик яратабыз, бик күңелле, шатланып, рәхәтләнеп киләбез карарга. Тамашачылар яңа елда яңа җырлар тагын да артыр дигән теләктә калды. Киләсе очрашу 2нче елга иске яңа елдан. Айгөл Шәрәфиева, Иям Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсел компаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.